Югары билимле төзүче заманында Ислам университетын тәмамлаган Салихҗан Хайдарович 8-нче дистә белән бара. Елның елында корбан чалдыра. Быел билгеле сәбәпләр аркасында морадына ирешми калган. Шуңа да соңрак булса да Коръән ашы үткәрергә ниятләгән. Туганнар белән, якыннар белән сөйләшеп, дәгазләнеп әлхамдулилlah дияргә уйлаган идек. Мәҗлис мул табыннар артында барды. Вәгазьләр сөйләнде, Коръәннән сүрәтләр укылды. Мәҗлеснең хөрмәтле кунагы республиканың баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев. Мәчетне рәсмиләштергән чорда мин ул чактагы баш казый Габделхак Саматовның зур ярдәмен тойдым. Шуңа да аның шәкертен күрәсебез килү теләге зур иде, ди Салихҗан ага. Монда чакыручылар минем остазым Габделхак Саматовны искә алгач, димәктән монда вакытым булып та бара алмасам, аның рухлары шат булмас дип менә килдек инде, Аллага шөкер. Чора яңа имзәдә яңа мәчет төзелүгә 30, авылда мәхәллә барлыкка килүгә 650 ел тулу белән туры килде. 3 дистә ел элек авылда яңа Аллаһ йорты салдыру идеясе белән шушы авыл кияүе Идрис Галәветдинов чыккан булган. Бу мәчеттә барчабызга да килеп, пакланырга, сафланырга насип мияссәр әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Ирсай Зәйниев шушы авыл егете Казанда яши. 5 вакыт намазын калдырмый икән. 11 яшьлек улымның намазга басуына да шатланып бетә алмыйм ди. Корбан ашы мәҗлесенә бик теләп кайткан. Мәчетте без гөрләп эшләп торса иде. Шушы мәчетте безгә яшьләр тартылып, намазда булып, алдагы көннәрдә Аллаһ Тәгаләне ылылаучылар, дөгачы балалар үстергә насип итсә иде. Шушы мәчетләребез гөрләп эшләп торып, авылларыбызга нур биреп торсалар иде. Башкала кунагы да чарадан канәгать калды. Менә мәхәллә тырыш, ничек итеп әзерләнгәннәр, ничек итеп җыелганнар. Мәчетләребез бар. Шулай итеп әкрен мәхәлләләребез хәрәкәтләнсен, инде мәхәлләләрдә хәрәкәт булу бик сөендерә. Азактан мәҗлестә катнашучылар бергәләп өйле намазына бастылар. Мәҗлес ихлас аралашу, сөйләшү, киңәшү чарасына әйләнде. Иң зур канәгатьләнү хисен ниятенә ирешкән авыл аксакалы кичергәндер мөгаен. Алдагы көндә дә иншаллаһ Тәгалә бәлки шундый мәҗлесләребез дәвамлы булыр. Бергәләп әлхамдулилlah дияргә Аллаһ Тәгалә насип итсен диде. Резда Гиняева, Шат Мәхмүтов, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрләре.